Чираттагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Азизов Марат Расимуллына юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур 55 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әнисе Гөлсем, кайнанасы Рауза, яраткан тормыш иптәше Гүзәлия, улы Азат, килене Гөлназ, оныгы Тамерлан, кызы Резидә, кияве Илмир, кызы Айгөл, Умяровлар һәм Иксановлар гаиләсе котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Балалар төрле була торганнардыр. Тик һәрбер ана өчен үз баласы бигрәк тә якын һәм иң әйбәте. Без үз улын, киявебез турында иң чынны, иң әйбәте дип кенә әйтә алабыз. Чөнки ул һәр вакыт шатлыкта да, кайгыда да беренче килеп, җитеп ярдәм кулы сузучыбыз. Аңлаучыбыз, булышучыбыз, кирәк вакытта сүз белән дә, эш белән дә ярдәм итүчебез безнең. Без аңа мең рәхмәтле булып, һәр вакыт анардан үрнәк алып, гел яхшы сүзләр белән генә телгә алып яшибез. Кадерле улым, яраткан киявем, тормыш сиңа үз көндәлегенә 2 бишле куя. Бу билгеләр синең лаеклы килеш алганнарың. Алда да Раббым, Гүзәлияң белән бер-берегезне яратып, баланык хәсрәте күрмичә, парлы килеш яшәргә насыйплар булсын. Бар эшеңдә дә җиңеллек һәм уңышлар сиңа юлдаш булып, фәрештәләр үзләре канатлары астында саклап йөртсеннәр иде. Әниләрең янәшәңдә котлы бәйрәмең белән, шатланыша синең өчен дус, туган, күрше-күлән. Гомерләрең алда синең көтсен исәнлек тулы. Һәр вакытта улыбызның бары уң булсын юлы. Яратабыз сине ихлас, бар өй ишебез белән. Котлыйбыз җылы күңелдән матур юбилей белән. Сөекле тормыш иптәшем, кадерле әтиебез. Әгәр алтыныбыз безнең сөюне, хөрмәтне һәм бүгенге бәйрәмеңә теләкләрне барысын бергә кушсак, җир шарын гизеп, туган авылыбызга кадәр җитәрлек күпер салып булыр иде дип уйлыйбыз. Без бик шат синең дөньяда барлыгыңа, син безнең әтиебез булуыңа. Бу сүзләр җаннан килгән сүзләр, аларны һич кенә дә дөрестләргә ярамый. Телибез сиңа бүген шундый ук акыллы, ышанычлы булып калуыңны. Бәхет гел синең яныңда булсын. Бу көнне дөньяның барлык кышлары махсус сиңа дип серенада җырласыннар иде. Кадерле кешебез, сиңа ныклы саулык, җан тынычлыгы, бәхетле озын гомер телибез. Сиңа Кавказ якларындагы нык сәламәтлек, кавказлылар сыман озак яшәр газизыбыз. Безне юбилейда яхшы кәеф һәм нурлы елмаю белән сөендер. Туган көнең белән яраткан кешебез безнең. Сиңа диеп язган бөтен җырлар җырланмады әле, ашыкма. Гомереңнең матур көзләрендә зинһар авырлыкка юлыкма. Әнкәйебез белән озак еллар каршылагыз безне кунакка. Ә без әле китмәбез хушлашып сездән, газизларым, озакка. Телибез чын ихлас йөрәкләрдән туган көннәр котлы булуын, өй эшләре генә түгел әле авылның бәйрәмгә тулуын. Булдыклы гаилә башлыгы, хөрмәт иткән әти дә, сөеп туйгысыз бабакай шуңа матур яши дә. Котлы булсын туган көнең, бирсен Раббым бәхетең, бары түрнең башларында махсус синең тәхетең. Сабыр кылып яшәр син, мәхәббәткә төренеп, һәр бер көнгә Раббыбызның алда бары сөенеп. Хөрмәтле Марат Расимович, чын күңелдән бар теләкләргә дә без дә бик теләп кушылабыз. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Kalsın eyle, bugün canım sina 55. Kılgan eşin, yaşayışın eşin, tırmış kuya sina 2-5. 2-5'in ele küpte tügel, yaşarga da elle yaşarga. Sinde bulgan akıl fəhm bilən, örnek bulur üçün yaşarga.
бишең инде әздә түгел, туры карап дөнья йөзенә. Бу дөньяның иң күркәм якларын җыя алдың җаным үзеңә. Дөнья матур җаным, дөнья гүзәл, синдәй якыннарым булганга яши белдең терәк булып безгә. Туган итеп карап туганга. Тормыш юлларында сиңа бәхет кенә булсын ич. Озын гомер телим сиңа җаным, тагын бер кат тулсын 55. Ике бишең әле күптә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Ике бишең әле күпкә түгел, яшәргә дә яшәргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Синдә булган акыл фәһем белән үрнәк булыр өчен яшьләргә. Узак яшә, җаным узак яшә.